Мин моңда эшлим. Моң нәрсә ул? Театральная площадка моң. Шәп. Бүген моң монда нәрсәдер үткәрәле идек. Әйе. Ә нәрсә булачак? Проект авазлар. Монда инде безнең татар тарихына бәйле бер чара булачак, ягъни иске көндәлекләр, әйтик иске гарәп имласы белән язылганнар да аларны инде сәхнәләштереп, чын кешеләр ничектер җанландырырга тырышачак дип беләм. Ә сез үзегез көндәлек алып барасызмы? Юк. Мәктәптә укыган вакытта көндәлек алып бара идем, үз хисләремне яза идем шунда. Ә менә күз алдыгызга китерегез, бер 80-90 елдан соң сезнең көндәлегегезне шулай алалар да и кеше алдында укып утыралар ди. Күз алдына китерәм. Мәсәлән, Нинди хисләр кичерегез шул вакытта? киләчәк буын өчен бу әлбәттә нинди дә булса мөһим әйбер булыр иде дип саныйм. Әйтик, миннән алып киләсе буынга тәҗрибә кебек. Син үзең көндәлек алып барасыңмы? Яшьрәк чагымда алып бара идем, студент чагымда. Хәзер юк. Ә менә синең көндәлегең алалар да шулай кешеләр алдында укып утыралар ди. Син нинди хисләр турый шул вакытта? Әгәр мин үлгән булсам, миңа барыбер инде. Укыйлармы аны юкмы дөресен әйткәндә. Әтиемнең киң җилкәсендә Алмаш тилмәш утырдык. энем әйтә. Син Ләбиб абый. Ул оныткан. онытырсың аны Ходаем. Юк, онытмаган. Димәк, бүген монда көндәлекләр укыячаксыз. Әйе. 20-нче гасыр башында язылган көндәлекләрне укыйбыз. Инди телдә. Татар телендә монда бит татар телен белмәгән кешеләр дә булачак име. Һәм татар телен аңлаган булса да сөйләшә алмаган кешеләр шуны укырга тырышачаклар. Һәм нәрсә булып чыгыр микән моннан? Менә синең көндәлекне алалар да шулай кешеләр арасында укып утыралар ди. Мин үпкәләрим әлбәттә. Син бүген кешенең көндәлеген укыячаксың. Ул да Ул кеше үпкәләй алмый бит инде. Ул үлгән. димәк, үлгән кешенең көндәлекләрен укысаң була. Әйе. Я үлер алдыннан яндырып үлегез көндәлекләрегезне укымасыннар өчен. Менә минем әтием көндәлек көн саен яза име, менә укысыннар өчен дип яза. Ә бүген монда нәрсә булачак син беләсеңме? Театр, спектакль. Ә нәрсә турында? Белмим, менә шуңа килдем дә инде карарга. Син кем буласың? Йылдыз. Йылдыз. Ә син монда ничек килдең? Тыңларга авазлар. Пандемия, син кешеләр арасында йөрисең. Куркып өйдә ятсак инде кызык булмый. Димәк, кызык кешеләр телим сиңа. Рәхмәт. Моң мәйданчыгы турында укыган идем. Миңа кызык булды. Җибәрдем ничек анкетаны. Мине алдылар шул укучы иттереп. Сез бүген көндәлекләр укыячаксыз. Әйе. Ничек уйлыйсыз, ни өчен нәкъ сезне монда сайлаганнар укучы итеп? Мин анда Элиф театрының үткән премьералар турында язган идем. Бәлки шул булгандыр. Белмим. Сез шулай яңа спектакльләрне карап йөрисез инде, Әйе. Ә Дәрдемән спектакль сез караган кеше. Караган кеше. Сезгә ошадымы? Бик гаҗәеп. Бик нахшада. Ә менә Миләүшә Хабуддинова аны бетереп ташлады ул Дәрдемән спектакль. Сез аңа нәрсә әйтер идегез? Ой, ул бик яхшы төрле фикер булырга тиеш бит. Кемдер ошамый, шуңа даган кирәк инде шундый мәйданчыклар. Сөмбел, син монда кем белән килдең? Мин сеңелләрем белән килдем монда. Үз татар телемне күбрәк белер өчен, күбрәк шул атмосферага омтылыр өчен дип буламсы инде. Менә шундый хисләр белән килдем. Ә синең сеңелләрең татарча беләме? Алар белә, аңлый. Каушап киткәндә бик әйбәт сөйләшә алмыйлар. Аларга практика кирәк. Син алар белән татарча сөйләшәсеңме? Сөйләшәбез, өйдә дә сөйләшергә тырышабыз. Балаларым белән дә, зур кызым белән Тукайны да өйрәнеп карыйбыз. Тырышабыз. Мин Каюм Шаймарданов. Синең әниләрең Каюм Насыйри китапларын укып үскән кешеләр. Әйедер, шулайдыр. Тик минем исемемне башка фикерләр йөртеп сайладылар. Ә нинди? Каюм исеме ул бит Аллаһ Тәгаләнең исемнәренең берсе, сыйфатларының берсе. Һәм ул мәңгелек, һич тә үзгәрмичә торучы һәм бик көчле дигән
сезне аңлата. Ә син монда ни өчен килдең? Үзем өчен ниндидер сорауларга җавап бирер өчен татарлык турында. Мин Алия. Сезнең шапкагыз бик матур. Ул җылымы? Бик җылы. Димәк, сезгә син. Миңа бик син. Алия, син шапкасы да бик матур. Ой, рахмет бик